Янгын Царево торак комплексының Тукай урамы буенча урнашкан йортның бер фатир балконында булды. Янгын турында хәбәр 23 сәгатьтә килде. Янгын сөндерүчеләр вакыйга урынына 2 минут эчендә килеп җиттеләр. Бу вакытка фатир хуҗабикәсе утны үзе сүндергән. Беркем дә зыян күрмәде. Янгынның сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Ранее в жилом комплексе Царево произошел большой пожар, в котором погибли люди. Элегрәк Царево торак комплексында зур янгын булган, анда кешеләр һәлак булган. Ул вакытта мин биредә яшәүчеләр белән очраштым. Алар белән әңгәмәләр үткәрдем. Җыелышка бик азлар гына килгән иде. Димәк, кешеләр үз-үзләрен яклау, саклау яклы түгел. Янгыннарның 99% янгын куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү аркасында килеп чыга. Янгын күзәтчелеге бүлеге торакны ут сүндергечләр һәм янгын хәбәрчеләре белән җиһазландырырга тәкъдим итә. Ут белән эш иткәндә шул исәптән тәмәке тартканда да гадәттән тыш сак булыгыз. Электр һәм җылылык приборларына вакытында ревизия ясагыз. Аларны төзек булмаган хәлдә эксплуатациягә юл куймагыз. Юл башыннан алып районда 94 янгын булды. 4 кеше тән җәрәхәтләре алды, 2 кеше һәлак булды.